Хәйрле көн, Татарстан. Хәйрле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 2 ноябрь, дүшәмбе көн. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур атна башы теләп калабыз. Тапшырубыз башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. 83 ел элек 1937 елның 2 ноябрендә Мәскәү Кремле каланчыларында кызыл якут йылдызлар кабына. Йылдыз эскизларын СССРның халык рәссамы Федор Федоровский иҗат итә. Йылдызлар төнлә генә түгел, көндез дә янып торалар. 82 ел элек 1939 елның 2 ноябрендә СССРда беренче тапкыр хатын-кызларга Советлар Союзы герое исеме бирелә. Валентина Гризодубова, Полина Осипенко һәм Марина Роскова ике моторлы Родина очкычында 26 сәгать 29 минут дәвам ителгән геройларча очыш өчен лаек булалар. Сөт ризыклары куллану турында соңгы вакытта күп кенә бәхәсләр бара. Алардан тулысынча баш тартучылар да бар. Сөтнең никадәр кирәклеге, аның файдалы һәм зарарлы яклар турында табиб Илдус Латфуллиннан ишетербез. Игътибарыгызга "Саумысыз" рубрикасын тәкъдим итәбез. Сөттә берничә компонент бар. Сөт беренчедән ул майдан тора, сөтнең майы бар. Икенчедән сөтнең шикәре бар, ул лактоза дип атала. Өченчедән сөттә аксым бар, белок улар русчасы бит. Һәр өч компонент белән дә проблема булырга мөмкин. Беренчедән менә бу сөттәге май, кайчакта ул май чамасыз булып, ул кеше өчен зыянлы булырга мөмкин. Мәсәлән, бик майлы авылдан кайткан сөт ризыклары, эремчекләр, каймаклар, аларны чамасыз ашау, ул йөрәк өчен зарарлы булырга мөмкин. Йөрәк өчен, кан тамырлар өчен зарарлы булырга мөмкин. Ул холестеринны күтәрә, атеросклерозга китереп чыгарырга мөмкин һәм башка проблемалар булырга мөмкин. Сөттәге шикәр проблемасы ул аерым. Сөттәге шикәр лактоза дип атала. Менә лактоза җитешсезлеге, лактоза килешмәү, русчасы лактоза недостаточность. Ул аерым бер авыру дип әйтергә була аны. Менә дөньяда сөт эчә торган халыклар, алар бик күп түгел. Дөньяның күпчелек кешеләре көньяк халыклары, көнчыгыш халыклары сөт эчә алмый. Мәсәлән, Индиядә, Кытайда, Африкада күпчелек кешеләр сөтне эшкәртә алмый. Сөт эчә алу, сөтне эчеп, аны эшкәртә алу, ул бары тик төньякта яши торган халыклар өчен хас. Шуның өчен, ләкин ул бездә дә, менә без төньякта яши торган халык булса да, бездә дә аерым бер процент лактоза җитешмәсезлек, лактоза килешмәү белән авырый. Лактоза килешмәгәндә сөт эчә торган кеше, ничек әйтергә, ул аны русча әйткәндә бродильная диспепсия дип әйтәбез. Ачу кебек процесс, ачыган кебек була, бит ул сөт эшкәртелми. Метеоризм башлана, сөттә берничә аксым бар, берничә төр белок, берничә төр аксым. Берсе аның казеин, икенчесе бета-лактоальбумин, мәсәлән, һәм башка компонентлар. Алар кайчакта кешедә аллергия китереп чыгарга. Менә аллергия ул төрлечә булырга мөмкин. Бу аллергия төрле формаларга, төрле форма авыруларга китереп чыгарга мөмкин. Кешенең кайчакта бурны суламый, кайчакта ул кабат-кабат бронхитлар белән авырып астмага юлга, бит. Кайчакта тиресе белән проблемалар башланырга мөмкин. Бу аерым башка бер проблема. Кеше улгая барган сайын, аның менә бу сөтне эшкәртә торган ферментлары әзәя. Бу индивидуаль нәрсә. Һәр улы кешегә дә сөт килешми дигән сүз түгел бу. Ләкин кешенең яше арту белән сөт аңа кайчакта чынлап та әзрәк килешә башлый. Тагын бер нәрсәне әйтергә кирәк, менә безнең илдә, безнең халыкта да, татар халкында да, рус халкында да кәҗә сөте бик файдалы, ниндидер менә шундый бер мифик, бер продукт дип санала бит, бит. Бу дөрес түгел. Менә иммунология ягыннан карасак, диетология ягыннан карасак, кәҗә сөте белән сыер сөтенең аермасы бик зур түгел. Алар икесе дә бәләкәй бала өчен бик килешеп бетми. Сыер сөте ул күбрәк кем өчен? Ул бузау өчен битендә бит. Кәҗә сөте кәҗә бәти өчен. Бала өчен иң әйбәте әнисенең сөте. Әгәр дә әнисенең сөте юк икән, ул вакытта сыер сөтеннән яисә кәҗә сөтеннән ясалган менә бу смесләр, алар сөттәге аксымны үзгәртеп ясала. Менә бу цельное молоко дип әйтәбез. Менә чиста үзгәртелмәгән сөт, сыер сөте булсын, кәҗә сөте булсын, ул бала өчен зарарлы. Баланы эшкәртә алмый. Шуның өчен аерым бер яшькә җитмичә, бәләкәй балага bir yaşı җитмичә менә цельный сөт бирергә ярамый. Эшкәртелгән сөтне балалар ашый торган эремчекләр, төрле катыклар, аларны бары тик 7-8 айдан гына башларга ярый. Цельный молоко, менә чиста сөт рәвешендә,
балаларга 1 яшьтән дә иртә бирергә тиеш түгел, ул соңрак бирелгән сән әйбәтрәк. Чөнки балада аллергия булмаса да, лактазный астатчик булмаса да, аңа барыбер менә бу сыер, кәҗә сөтендәге аксымны эшкәртү авыр булырга мөмкин. Тапшырыбызны дәвам итәбез. Татарстан Республикасы президенты каршында татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләренә багышланган комиссия иҗади бәйге игълан итте. Бәйгенең нечкәлекләре турында Казан утлары журналының баш мөхәррире, язучы Рөстәм Галиуллин белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Менә татар теленә кагылышлы мәсьәләләр, проблемалар дистә елларга сузылып килде буга инде һәм ниһаять без кузгалды дип әйтсәң буламы? Шуннан да ул инде проблемалар һәр гасырда барган, киләчәктә дә булачак, аларның булуы да кирәкледер инде. Әмма дә ләкин хәзер кайбер проблемаларны менә уңай хәл итү өчен шушы комиссияның оешуы кирәк иде. Аның Татарстан Республикасы президенты каршында булуы һәм инде комиссияны менә Марат Гатыф улы Әхмәтов кебек абруйлы һәм инде татар җанлы кешенең җитәкләве дә кирәк иде. Шуннан да комиссия инде ул әлегә системага салып кына килә. Ләкин шулай да шушы кыска арада инде сез әйткәнчә без кузгалды дип әйтергә мөмкиндер. Берничә юнәлештә бер үк вакытта эш алып барыла. Шул исәптән менә бу иҗади бәйгедә игълан ителде. Әле менә узган атнада гына зур гына пресс-конференция узды дип әйтсәк тә була. Бик үзенчәлекле һәм кызыклы, ул ниндидер әңгәмә рәвешенә әйләнде. Шулай бит. Шуннан да шулай. Бу бәйгедә шушы безнең эшнең кичкенә генә бер өлеше, ләкин ул кичкенә дип түгел, без аны зур итеп, масштаб итеп карыйбыз. Бу бәйге безнең менә моңарчы әле безнең әдәби процесста шушындый масштаблы бәйгенең булганы юк иде. Ул номинациялар күплеге ягыннан да, ресурслар күплеге ягыннан да, аңа игътибар ягыннан да, һәм инде аның географик кылачлавы ягыннан да, шуңа күрә безнең бу бәйгегә өметләребез зурдан. Бүгенге көннең хәлен чамалау дип әйттегез сез үзегез менә бу узган конференциядә. Бу чыннан да шулай булып чыга. Менә бездә бит инде бәйгене оештырыр алдыннан сөйләшүләр булды, киңәшүләр, һәм анда бу бәйге булганчы бәлки безгә балаларны язарга өйрәтергә кирәктер дигән дә фикерләр булды. Ләкин безгә әле язарга өйрәткәнче эшне системага салганчы бүгенге хәлебезне, потенциалыбызны чамаларга кирәк. Бездә нинди язучыларыбыз бар, күпме язучыларыбыз бар, төбәкләрдә, чит илләрдә, үзебезнең Татарстанда. Бу бәйге безгә алга таба хәрәкәт итү өчен дә бер үзебезнең хәлне чамалап, потенциалны аңлап, алга таба дәвам итү өчен дә бер этәргеч булыр дип уйлыйбыз. Әле бәйге күптән түгел генә игълан ителсә дә, инде йөзләп эш алдык дигән идегез. Бу үзебездә шакаттык, әйткәнемчә, бу бәйгегә масштаблы якын килүдән тора инде бу эшне оештырудан. Комиссия бик зурдан купты. Дөресен әйткәндә, барлык иҗтимагый оешмалар, дәүләт оешмалары һәм инде бөтен матбугат чаралары аркылы яктыртылу бара. Менә сезгә дә рәхмәт. Һәм инде шушы 2-3 атна эчендә йөзләп эш килде. Мин инде шушы бәйгегә әсәрләрне туплау буенча бүгенге көндә җаваплы бит инде. Һәм бик кызык, без инде әлбәттә ябык килә. Хатлар белән килә бит инде, псевдоним белән. Шуңа күрә кемнәр катнашканын әйтә алмыйм, ләкин минем уйлавымча бу әле моңа кадәр конкурста бик катнашмаган профессионал язучылар түгелдер дип уйлыйм әле мин. Мөгаен. Игътибар иткән әсәрләр бармы? Менә сез үзегез игътибар иткән, үзегезгә яратып, кызыксынып укыган. Дөрес әйткәндә, без аны әле хәзер беренче эшебез, без карыйбыз, укыйбыз, аның инде күзаллыйбыз да, жюрига әзерлибез. Жюри өчен. Жюри турында, жюри турында да кызыксырау булды. Шулай бит матбугат конференциясында жюрида кемнәр булачак, аларның исемнәре игълан ителәчәкме? Әллә инде алар да шушылай ябык рәвештә генә бәйгедә катнашачаклармы? Сораулар күп булды. Шәхсән үзем, бездә бит инде 2 төрле уза конкурслар. Әйтик, менә безнең журналда ачык конкурс уза. Бу нәрсә дигән сүз, безнең инде кичкенә генә конкурс, зур түгел. Анда әсәрләр килә һәм ул сан саен басылып бара. Димәк, сан саен басылып бара, укучылар да, катнашучылар да күреп тора кемнең ничек язганын. Димәк, инде бу чиракта сорауларга да урын калмый, ачык була. Бу конкурсның әйткәнемчә инде минем уйлавымча 1000 га якын эш килер дип уйлыйм. Ачык итеп уздыру мөмкинлеге юк. Ябык булган чиракта инде бу мөмкин кадәр гаделрәк узар дип уйлыйбыз. Бу чиракта инде жюридан да көтмәсә тора. Жюриның бүгенге көндә фикерләр туплап бара. Кемнәр булырга тиеш анда? Кемнәр анда составында эшләргә тиеш? Минем уйлавымча инде әдәбият тәнкыйтьчеләр дә катнашырга тиеш. Язучылар намуслы, өлкәнрәкләре дә, урта буыннан да. Һәм инде алар мөмкин кадәр ябык булырга тиеш дип исәплим. Чөнки бу конкурсның гаделрәк узуын тәэмин итәр иде. Кайзадулланың да фикере бар. Жюрига кагылышлы. Әйдәгез бергә шуны тыңлап китик. Жюри әле жюрида кемнәр буласы тегәл генә билгеле түгел.
Belki anda bizde buluruz çünkü katnaşırga ne mümkünlük olmagaç anda ni tegi kagıydada yazılgan komissiya çilinlerinin. Lakin eğer de minden mesela sırasalar bunda elbette 100% namuslu, 100% tegi objektif kişi bulamayındı o sözde. O anda bu sefer işte böyle uçup gider idi. Biz indi barut təqdim iter biz eğer bizden sırasalar edebiyat için nık burçula turgan objektif kişilerine jüriga. Hem nedir dege ol kişi meni aşıy, benim dus falan degen prinsiplarını biz elbette çitke koyurga tiyiş. Hem beye birgende bu eser bizning hozirgi vaziyatda bizning millatga esa bizning o'quvchilarga narsa beradi, narsa keltiradi, nindi tematik kenglik olib keladi. Bu yarışning natijalari shunday bo'ladi ishimcha. Hem neticeleri diyende beygide jinguvchilar elbette maddi yaktan da bulaklanacak şolay bit. Мен инде хәзер кыскача гына әйтеп китәм килә. 10 номинациядә булачак. Һәм инде әйтик роман, повесть, хикәя, поэма, шигырьләр, һәм инде үсмерләр әдәбиятыннан повесть, хикәя, шигырьләр, һәм инде балалар әдәбияты буенча хикәя, шигырьләр. Шушы 9 номинация буенча романнан кала. Алар 2021 елның 1 сентябрына кадәр кабул ителә. Һәм инде йомгак декабрь аенда булачак, ясалачак. Роман номинациясе роман инде узаграк языла, зур эш таләп итә. Ул 2021 елның 1 декабрына кадәр кабул ителә. Һәм инде 2022 елның 21 февралендә йомгак ясалачак. Һәм инде шуннан да суммалар зур дип әйтсәк тә буладыр инде. Әйтик роман номинациясендә җиңүчегә 500 мең сум каралган, повесть номинациясендә җиңүчегә 300 мең сум, поэма номинациясендә 200 мең сум, хикәя номинациясендә 100 мең сум. Димәк, саннар шуннан да безнең язучыларыбызның тормышын күпмедер дәрәҗәдә maddi yardım da etərgişdə bulur deyə mənəbiz. Аларына да түгел бит әле. Шушы җиңгән әсәрләр алар әле матбугатта бастырылып чыгачак, китап булып, аудио язмалар буенча дөнья күрәчәк. Шуннан да менә бу җиңүчеләр белән безнең аерым килешү төзеләчәк. Һәм инде аларның әсәрләре kitap nəşriyyatının arqılı elektron basmada dünya görəcək. İnternetdə onların mənə şu audio kitaplar bulub işlənəcəklər. Həm indi matbuat çağlarında, bizim jurnallarımızda həm basma kitaplar bulub dünya görəcək. Дания ханым Захидуллина бик матур бер фикер җиткерде, шулай ук менә бу матбугат конференциясендә язучылар күп булырга тиеш дип әйтте. Баштан тыңлап киттек, аннан соң сезнең фикерегезне ишетәсебез килер иде. Совет чорында бик танылган бер әдәбият белгече бар иде, Михаил Борисович Храпченко. Ул язучыларны 3 төркемгә бүлгән кеше. Ягъни 1нче дәрәҗәдәге язучылар, 2нче дәрәҗәдәге язучылар, 3нче дәрәҗәдәге язучылар. Һәм аның шушы бүленешне аңлатканнан соң бер нәтиҗәсе бар. Ул әйтә, 1нче дәрәҗәдәге язучылары булсын өчен әдәбиятның 2нче дәрәҗәдәге, 3нче дәрәҗәдәге язучылары булырга тиеш. Бер яктан караганда бу фикер инде әдәбиятка кагылышлы, шактый усал тәнкыйди яңгырый, ләкин икенче яктан әдәбиятта каләм тибрәтүчеләр, язучылар күп булмаса, ул әдәбият үсеш кичерә алмый. Һәм менә бу конкурсның да максатын әдәбиятка күбрәк кешеләрне тарту, бигрәк тә яшьләрне күбрәк тарту. Һәм әдәбиятта үзенең көчен сынаучылар, каләм сынаучылар күбрәк булсыннар иде. Алар әдәбиятка тартылсыннар һәм әдәбиятка үзләренең өлешләрен кертсеннәр, үзләренең яңалыгын алып килсеннәр, үзләренең иҗади фикерләү үзенчәлеген сыйфатын күрсәтә алсыннар иде дигән максатны күрәм мин шушы конкурсның артында. Менә бик кызыклы фикер. Сез үзегез язучы буларак, язучылар күп булырга тиешме, ничә уйлыйсыз? Мин Дания Фатиховна белән килешәм. Шуннан да бүгенге әдәби процессны аннан да тирәнтенрәк белүче бар микән? Менә борынгы чырларында, бүгенге чырларында анализлап бара. Шуннан да менә бу сан сыйфатка күчә бит инде. Һәр эштә дә, һәр кайда да шулай. Димәк инде безнең
шушы үзебезнең әдәби, хәтта еракка китмәсәк тә, 50нче еллар, 60нчы елларга килсәк тә, әдәбиятка төркем кешеләр килгән күпләп. Ләкин алар вакытлар белән аларның инде бөтенесе дә калмый, әзәзләбе кала. Димәк, инде арадан барбер табигый сайланыш булачак. Бу чыннан да әдәби процесс өчен үзара шушы яхшы көндәшлек өчен, шушы әдәби мөхит өчен безнең язучыларыбызның бик күп булуы кирәк. Мин инде кайчандыр мисал да китергән идем, менә Казакстанда чакта шаккаткан идем инде шигырь бер әдәби бәйгедә, әдәби форумда йөзләгән егетләр шигырь сөйлиләр, укыйлар. Алар шул хәтле күп. Мин инде аларның киләчәген күрәм инде. Араларыннан 5-6 менә дигән шагыйрь һичшиксез чыгачак. Безнең дә шуңа күрә үзебезнең менә шушы журнал эшендә дә, әдәби процесста да язучыларыбызның күп булуы кирәк. Алар инде бер-берсенә карап үсә, берәү дә бит инде теге талант булып тумый, һәр теге әкренләп үсә. Димәк, бер-беребездән күреп, без үсәргә тиешбез. Һәм инде үзебезнең зур язучыларыбызны күтәрергә тиешбез, алга чыгарга тиешбез. Менә бу бик кызыклы фикер, талант булып тумый дигән. Мин сезнең белән бик килешеп бетмибез, Рөстәм әфәнде, бу якта. Аның бит инде Рабит Батулла формуласында әйтте бит инде. Һәр кешедә сәләт була ди инде. Сәләткә тырышлык кушыла, сәләт плюс тырышлык, ул инде талант була ди. Инде талантка әйләнгәннән соң инде һаман да укуын, белем арттыруын, тырышлыгын дәвам итсә, ул инде даһига әверелә дип. Димәк, инде монда безнең табигый сәләттән әле белем туплау, үз өстендә эшләү дигән төшенчәләр дә бар. Белем туплау дип менә бик дөрес әйтәсез. Безнең бит Мәскәүдә, Санкт-Петербургта махсус уку йортлары эшләп килә. Белем алу буенча язучылар анда үзләренең белемнәрен арттыра алалар, өйрәнә алалар. Шулай бит. Менә безнең татар язучылары кая барып укырга тиеш? Безнең республикабызда, Казанда шундый уку йортлары бармы? Безнең инде сез әйткән әдәби институт чыннан да ул бик популяр булды инде 70-80 елларда. Безнең дә бик күп бүген дә исән язучыларыбыздан да белем алдылар. Ул инде аларның карашларын киңәйтте. Мәскәү мөхитендә, иҗади мөхиттә яшәргә мөмкинлек бирде. Бүген дә менә Алтайдан килә Борынтай Бидуров яки Якутидан алар бергәләшеп укыганнар, аралашулар дәвам итә. Бу инде беренче чиратта безнең әдәбиятның таралуына да, аралашуларга да кирәк. Инде безнең бүген көндә әгәр заманча нинди генә хәзер мөмкинлекләр юк укыр өчен, ничек язучы булырга, ничек проза язарга. Монысы инде әлбәттә акчага кырылган коммерция проектлары, ләкин алар шулай ук кызыклы гына үзенә күрә, үзенең карар өчен кемгәдер ярдәм итәргә мөмкин. Элегрәк инде әлбәттә татар филология факультеты, татар филология һәм тарих факультеты бар иде. Анда иҗади төркемнәр бар иде. Менә мәсәлән, без шушы аерым иҗади төркемдә 10 кешене аерып укыттылар безне. Ул инде язучылар безгә килеп дәрес бирәләр иде. Теоретик яктан әдәбиятны өйрәнә идек. Һәм инде редакторлар булырга әзерләндек. Максатчан рәвештә газетларда, журналларда аралашып инде. Бу әлбәттә безнең комиссия утырышларында бу мәсьәлә күтәрелде. Әгәр безнең хәзер талантлы егет кызларыбызны барласак, шушы әдәби институт әлдә эшли, алар белән килешү төзеп, анда җибәрү мөмкинлеге бар. Һәм инде безгә үзебездә дә шушы Федераль университетта шундый махсусрак төркемнәрне булдырырга кирәктер. Татар телен саклауда гаиләнең роле нинди дип сорамакчы булам сездән. Менә сезнең фикерегез ничек икән? Дөресен әйткәндә, бу темага бит инде ничек кенә әйтсәң дә гаепле буласың шикелле, әйме? Гаилә ул әлбәттә безнең балаларыбыз тулы канлы татар телен белсен өчен безнең мәгариф системасында татар теленә урын зур итеп бирергә кирәк инде. Шуннан да менә бу ничек тә аның класстан тыш чаралары, аралашуларны татар телендә күп чараларны уздырырга кирәк. Шунсыз булмый инде. Без мәгариф системасына татар телен кертмичә аны тулы канлы итә алмыйбыз. Әмма дә ләкин гаиләдә татар телендә сөйләшмисең икән, алар мәгариф системасын җайга салудан бер файда юк. Һичшиксез гаилә шушы татар телен саклауда бик зур урын тота. Без зур түземсезлек белән бәйгенең нәтиҗәләрен көтәбез. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен сезгә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Бәйгедә катнашыгыз, көтәбез. Татар әдәбиятына яңа әсәрләр, яңа исемнәр көтәбез. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз.